Чыгарылышыбызны кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Татарстан Республикасының театр сәнгате гомумән халкыбыз тирән кайгы кичерә. Россияның атказанган Татарстанның халык артисты, милли сәхнәбезнең якты йолдызларының берсе Наил Дунаев вафат. Дунаев Николай Иванович Наил Дунай 1937 елның 3 майында Татарстанның Зәй районы Әхмәт авылында туа. 1961 елда Мәскәүдә Щепкин исемендәге югары театр училищесын тәмамлый һәм Татар академия театрында эшли башлый. Аның табигый таланты һәм олы җанлы шәхес булуы тамашачыларны һәрвакыт җәлеп итте. Аның башкарган рольләре бихисап, һәр образы тормышчанлыгы, табигыйлыгы белән аерылып тора иде. Актерлык хезмәте белән бергә Наил Дунаев театр өчен пьесалар тәрҗемә итә. Моннан тыш Казан мәдәният һәм сәнгать университетында профессор булып эшли, актерлык осталыгын укыта. Аның бихисап укучылары бүгенге көндә дә үз юлларын тапкан абруйлы шәхесләр. Наил Дунаев күренекле, киң диапазонлы артист, үз эшенең чын остасы иде. Театрда аның абруе гаять зур булды. Һәрвакыт көләч йөзле, ягымлы карашлы, җылы күңелле Наил абый истәлеге татар халкы безнең күңелләрдә мәңге сакланыр.